Эфирда Түркия овозы. Түркия башка Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2026 елның 3 август дүшәмбе көн. Сез турыдан тур эфирда Түркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц сышланнан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinna кушымтасыннан Вот Ист радио каналыннан тапшыла. Тапшыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка нурга илтә программасы белән фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye avazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр. İstanbul аэропорты көненә 289,260 юлчысы белән Авропа рекордын куйды. Türkiye транспорт һәм аскырма министры Абдулкадир Урал Истанбул һава мәйданының шимбә көнне 289,260 юлчыга хезмәт күрсәтеп, Төркиядә һәм Авропада бөтен вакытларның иң югары көнлек юлчы санына ирешүен белдерде. Уралулы ясаган язмашы белдерүндә 1 августта Истанбул аэропортының юлчы рекордын куюын җиткерде. Һава мәйданының шимбә көнне 289,260 юлчыга хезмәт күрсәтүен билгеләп узучы Уралулы Истанбул аэропорты Төркиядә һәм Авропада бөтен вакытларның иң югары көнлек юлчы санына иреште. Бу күрсәткеч белән Истанбул һава мәйданыбыз яңа рекорд куйды дип әйтте. Уралулы телгә алынган шушы һава мәйданының халыкара авиациядә стратегик әһәмиятен көннән-көн арттыруын искәртеп узды. Истанбул аэропортының үзенең сыйдырышлылыгы, көчле аскырмасы һәм хезмәт күрсәтү сыйфаты белән дөньядагы әйдәп баручы һава мәйданнары арасында булуына басмасаучы Уралулы куелган бу яңа рекорд һава мәйданыбызның глобаль транзит үзәге буларак үз позициясен тагын да ныгытуын тагын бер кат күрсәтүен белдерде. Һәр ике илнең рәсми затларына күрә, Украинаның Русияга оештырылган һөҗүмнәрендә ким дигәндә 9 кешенең гомере өзелгән. Русияның Украинага каршы һөҗүмнәрендә исә ким дигәндә 5 кеше үлгән. Бу ике яклы һөҗүмнәр сугыш 4,5 елга якын дәвам иткән чорда һәм Мәскәү һәм дә Киевның бер-бирләренә һөҗүмнәренең күләмен һәм интенсивлыгын арттырган чакта булды. Шул вакытта Киев Мәскәүне һөҗүмнәрен бетерү өчен сөйләшүләргә мәҗбүр итү максатыннан чыгып, энергетика корылмалары һәм саклагычтар белән бергә Русияга каршы җавап кайтару һөҗүмнәрен башлатты. Төркия Израильнең Газага каршы соңгы һөҗүмнәренең Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху хөкүмәтенең Фәлестинләр белән тынычлык урнаштыру ниятендә булмавын тагын бер кат күрсәтүен белдерде. Тышкы эшләр министрлыгы белдерүендә Нетаньяхуның бердәнбер максаты Фәлестинләрне өйләреннән куып чыгару һәм төбәктә тынычлык белән тотрыклыкның урнаштырылуын тоткарлау дип әйтелде. Америка Кушма Штатлары илбашы Дональд Трампның достык ишараты дип бәйләгән адым белән 10 елдан күбрәк вакыттан соң беренче тапкыр Япониянең валюта базарына кире кайтып йен сатып алды. Бу сирәк адым йеннең АКШ долларына карата 40 елның иң түбән дәрәҗәсенә төшүеннән соң Япон акча берәмлеген көтләндерүне максат итә. Мөхтәрәм таңшасыз Төркия авазы докундарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм таңшар, бүгенге тапшырыбызда без бик аерым бер шәхес турында сүз алып барабыз. Ул
мәхәббәт турында, үз ватаны турында язган. Ул ирек турында, гаделлек турында язган. Ул хатын-кызлар хукукларын, шәхси ирекләрне һәм җәмәгать мәгарифен сәхнәгә күтәргән. Динне эксплуатацияләүне шиге астына алган һәм социаль тигезсезлекне көзгә итеп тоткан Җәфәр Җаппарлы һәм аның онытылмас әсәре Айдын турында сөйләшәбез. Безнең белән бергә булыгыз. Җәфәр Җаппарлы 1899 елның 22 мартында Бакы ярындагы Хызы авылында гаиләдә 14нче бала булып дөньяга килә. 3 яшендә әтисен югалткан Җәфәр, әнисе Шаһбикә ханымның фидакарь тәрбиясендә үскән. Башка туганнары ярлылык аркасында мәктәпкә бара алмаса да, әнисе ныклы ихтияр көче һәм зур сагыну белән аны укыта алган. Белемен мулла мәктәбендә, дини мәктәпләрдә ала башлаган Җәфәр беренче шигырьләрен һәм хикәяләрен башлангыч мәктәпнең соңгы елында язган. Акыллылыгы һәм ныклыгы белән укытучыларының игътибарын җәлеп иткән яшь Җәфәр тиздән 7нче урыс-татар мәктәбенә укырга керә. Финанс кыйнлыклары аны Алексеев мәктәбеннән Бакы политехник мәктәбенә алып килсә дә, ул һәр шартларда язуын һәм белем алуын дәвам итә. Сәнгать тормышының беренче елларында Җаппарлы сатирик һәм лирик шигырьләргә мөрәҗәгать итә. Һәм бу чордагы әсәрләрендә Тәүфик Фикрат йогынтысы ачык сизелә. Ярлылык эшендә каләмен камилләштергән бу яшь тавыш ахыр чиктә Азәрбайҗан әдәбиятындагы иң көчле тавышларның берсенә әверелә. Тикшерүчеләр Җәфәр Җаппарлының әдәби юлын 3 төп чорга бүлеп тикшерәләр. Бу чорларның һәр берсе Җаппарлы язуының өлгерүен, камилләшүендә, Азәрбайҗанның иҗтимагый үзгәрешләрендә чагылдыра. Беренче чор 1920 елга кадәрге елларны үз эченә ала. Бу вакыт эчендә Җаппарлы үзенең беренче шигырьләрен Мәктәп, Бабай Әмир һәм Куртулуш журналларында бастыра. Ул гурып чагы бер ятим шигыры белән шигырь бәйгесендә беренче булып танылу ала. Ул сатирик шигырьләре аша ялганчы һөнәрчеләрне, җәмгыятькә файда китермәгән зыялыларны һәм хатын-кызларга карата гаделсезлекләрне тәнкыйтьли. Вафалы Сәрия исемле беренче драмасын һәм Арслан һәм Фәрхат дип аталган беренче хикәясен яза. Шулай ук Насретдин Шах тарихи драмасында иҗат итә. Триполи сугышы һәм Әйдернең җиңеп алынуы әсәрләре белән ул төрек милләтенең бәйсезлеге һәм батырлыгы дастанын сәхнәдә чагылдыра. Икенче чор 1920 елдан башлап шәкилләнә, формалаша. Бу чорда ул социаль тигезсезлек һәм сыйнфи тарткалашулар, конфликтлар турындагы мөһим әсәрләрен Айдын һәм Октай эл оглын яза. Азәрбайҗан тарихына һәм халык риваятләренә мөрәҗәгать итеп, Кыз галасы хикәя поэмасын тамамлый. Театр турындагы белемнәрен тирәнәйтү өчен ул университетка кайта. Хатын-кызларны җәберләү һәм аларның азатлык өчен көрәше турындагы Гөлзар хикәясен яза. Ул шулай ук бу чорда Шекспирның Гамлетын тәрҗемә итә. Аның өлгергән, камиллашкан җыры 1927 елда башлана. Бу чорда Җаппарлы тарихи һәм социаль мәсьәләләрдә өлгергәнрәк һәм реалистик стиль белән хәл итә. Ут килене әсәрендә ул гарәп һөҗүменә каршы торган легендар Бабек турында сөйли. Ватанпәрвәрлекне һәм азатлыкка омтылышны сүрәтли. Ул хатын-кызлар хукуклары турындагы Дилбер хикәясен яза. Иң танылган әсәрләренең берсе булган Севил әсәрендә ул Азәрбайҗан хатын-кызларының бәйсезлек һәм азатлык өчен көрәшен сәхнәгә чыгара. Ул шулай ук авыл җирләрен агартуга башланган Алмаз, халыклар туганлыгын тикшергән Илдә һәм Яшар әсәрләрендә яза. Ул күп әсәрләрен фильмнарга күчерә һәм аларны режиссерлый. 1933 елда аңа сәнгать хезмәтчесе исеме бирелә.
Бүгінгі темамыз болған Айдын спектакліне келгенде. Айдын Җәмгыятьтә хөрмәтле һәм танылган шәхес булырга хыялланган, ләкин ярлылык белән көрәшкән яшь егет. Матурлыгы һәм нәфислеге һәркемне әсир иткән Гөлтәкингә гашыйк булган Айдын, әтисе үлгәннән соң аның белән өйләнә. Бу никах өйләнешү тышкы яктан бәхетле кебек тоела, ләкин Айдынның эчке дөньясы каршылыклар белән тулы һәм никах җаваплылыгы аның эчке дулкынлануын баса алмый. Вакыт узу белән ул аларның мәхәббәтенең башлангыч очкырын сагына башлый һәм булган әйберләрен кадерләми башлый. Гөлдәкин киресенчә никахларын һәм Айдынны саклап калу өчен теләсә нинди корбаннарга әзер. Тотырлыклы эше булмаган һәм рухи һәм эмоциональ яктан нык җибәрелгән иренең газаплануына түзә алмыйча, Гөлтәкин өметсезлек чигендә авыр карар кабул итә. Ул иренә эш табарга тырышып, бай җитештерүче эшхана хуҗасы дәүләт бәйдән яклау сорый. Ләкин бу өметсез адым барысының да ахыры була. Айдын Хайратны үз күзләре белән күргәнлектән никахының гына түгел, барлык хыялларының да җимерелүен сизә. Акча һәм хакимият барысында билгеләгән системага каршы торырга тели, ләкин бу көрәштә ялгыз була һәм җиңелә. Гөлтәкин тирәндән үз-үзен тикшереп, үкенү авырлыгы астында изелә һәм үз-үзенә кул сала. Айдын Гөлтәкинне югалту мизгелендә ничек яратканын аңлап, аннан башка яшәмәскә карар кыла һәм аның белән бергә үлемгә китә. Әсәрдә төп тема мәхәббәт, ләкин бу мәхәббәт бер кашанда саф һәм сакланган булып калмый. Фәкыйрьлек, өметсезлек, хыянат һәм акчаның кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләргә җимергеч көче мәхәббәтне күләгәли. Шуңа да карамастан, Җаппарлы укучыга башка фикер калдыра. Айдынның Гөлтәкин артыннан үлемгә таба баруы материализмның чын мәхәббәтне бер кашанда җиңә алмавын һәм мәхәббәтнең ахыр чиктә барысында җиңә алуын күрсәтә. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген без 35 еллык кыска гомерендә шигърият, хикәяләр, драма, сценарий язу һәм режиссура өлкәләрендә бихисап әсәрләр иҗат иткән Җафар Җаппарлы белән таныштык. Сәнгать җәмгыять өчен дигән принциптан бер кашанда тайпылмаган һәм каләмен һәр вакыт халык тавышы өчен кулланган Җаппарлының һәр әсәре бүген безнең өчен зур кыйммәткә ия. Моннан тыш, ул күтәргән темалар аның үз заманы белән генә чикләнмәгән. Ярлылык, мәхәббәт, хыянат, гаделлек һәм кешелек абруе кебек темалар аның пьесаларын мәңгелек әсәрләргә әйләндерә. Алар бүген дә сәхнәләштерелергә лаек. Бүгенге программа сезгә бу бөек язучы белән якыннанрак танышырга мөмкинлек бирде дип өметләнәбез. Мөхтәрәм тамашачылар, Айзада Нуранова язмасына нигезләнеп, тапшы тезмәбезнең киләсе атнадагы чаралышында яңа хикәяләр һәм шәхесләр белән очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Ногайча нәсихәтләр. Bek sıyırlı tınlavuşlarımız buyma em 4 manevi maraz em darisi baresinde söz bardıramız.
Kalbimizde bazı zaman biley berip tolturgan, marazlardan törtünçüsü, suyuzan marazı bolgan. Suyuzan degen maraz, baskalardan etkenini yamanlıkka yorap, teris körgön al bolgan. Yaman karav bir ademge daim tabiat bolsa, yaman yoravga yolak tabar tabbas ol adem, hemen yaman oylavga yengil azir bolgan. Yaxşı aller körse tagı, sosunlardan yamanlıkka yorayak yaxşı gargan. Eğer birevde bir kusur kıravıysa ol insan, 10 tane iyigiliğin tez okmutup yabavigan. Müslümanlık terbiyası sosu kepte bolmagan, Müslümanga yakışkan, yaxşı oy senin bolgan. Bir ademdin esinde eğer yaxşı pikir bolsa, so ademdin yaşavı bastan uşka yanlangan. Hakikatka karasak, Rabbimizden bizlerge emir bolgan tuğra al, başkasının hakkında neler körsök, ne bilsek, erülükke yorap, iyilik ben eslev bolgan. İnsan erkimdi daim özünden büyük bilse, sosual ol ademge, şeref bergen, ullu etken. Başkalardan hakkında yaman oylasa insan, aslında öz nefsinin yamanlığından bolgan. Ne gedese bir insan, özü yaman bolmasa, başkalar baresinde yamanlık van oylamagan. Er daim özü biyalasından karap görgön üçün, özü taza köngüllü bolalmagan üçün, başkalardan etkenini er daim yaman bilip, sosu insanlarda tagı yaman eken dep tanıgan. Arı insandan esinden er daim erülük, yaman insandan daim yaman oylavlar şıkkan. Nal sebepten başkalardan hikmetini, maksatını bilmegen bir isini, arı insan yamanlıkka eş bir zaman yoramagan. Nav karavman oylaganda, yalgız özü zamanında yaşaganlardı tuğul. Burungu zamandaki alimlerdi, insanlardı. Yamanlıkban oylasa, nav suizan bolgan. Suizan marazı tagı, maddi manevi betten, yamagat tınışlığına, halklardın huzuruna, savlay üykön zarar bergen. Ziyadası erkimdin, özü nefsinin bäri avız tətini bızgan. Suizan Allah betten bizlerge yasak bolgan. Hüsnüzan emir bolgan. Hüsnüzan degen al, başkalardan hakkında arı oylarman oylap, yaxşı yoragan al bolgan.
Bazılardan etkenleri aslında üçünlü yamanlık bolsa hem, sosunlardan yamanlığın aş gerege şıgargandan kaşılsa yaxşı bolgan. Nege dese bir yamanlık iyilik perdesinde saklı kalıp turgan bolsa, perdesi yırtılmasa, sosu mümindin etkeni islegeni bir küne, başkalarga aytılmasa, küneler, yamanlıklar bir orunda kala berip, başka yakka şaşramasa, sosu adem bir yaktan etken kusur künesimen insanlardan uyalsa, inşallah ol adem özünü tap düzeltip arülüke avusar. Hatta malum bir al tagı er daim bir adamga sen erüsün degende erü bolganı, sen yamansın yamansın degende yamanlaskanı, köp körülgön al bolgan. İstengen bir küne eğer perde yırtılıp meydanga çıkarılsa, sosu adem ol zaman, battı balık yan keter, bol yak boldu zaten, endi erkimler bilip yatır dep, uyalıvı ketip, başka künelerde hem azat işlevge baslar. Endi ey nefsim benim, nav hakikatlar sebep, sen başkalardan hallerini yaxşı oyla, yaxşı yora, beri oyun fikrinde gözelleştir, gözel et, gözel bil, gözel ayt. Ta yaşavında er daim tetim bolsun, tetti tap. Sağlıkman kalınız. Noğayça nasihatler. Maqtaram toňuşar. Türkiye Owazy radiosynyň tatar türündägi topşulary şuşunyň bilen ohyryna ýakynlaşdy. Biziň programma her gün Türkiye hem Kozan wagty bilen gündüzgi saat 1-de 16 metrlik kıska dolkanyň 17615 kHz ışlygyndan Türksat 3A hem Türksat 4A ýerşine bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet adresi aşa hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tığna koşuntasından Voice of Turkey Vod East Radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qobatlawyn Türkiye hem Kozan wagty bilen saat kişki 8-nji ortada 42 derece künçüğüş ýönelişdäki Türksat 3A hem Türksat 4A ýerşinleri bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet sahifesi oşa Vod West Radio kanalından tığınlaylasız. Elege biz sizinle bilen soğulaşabız, efirde kilesi uçaşıva kadar.